Кем ничектер, мин 5-нче сыйныфта археолог булырга хыяллана идем. Бәрәңге алганда килеп чыга торган чүлмәк ватыкларын табу һәм алардан бер бөтен савыт җыю ниндидер бер экспедиция табын хәтерләтә иде. Хыяллар ерак офыкларда калды, әмма әлеге чыгарылышта катнашкан галим өмет утын кабызды. Спойлер: казу эшләрендә катнашу өчен археолог булу мәҗбүри түгел. Археология өлкәсендә эшләү кыен. Ул җентеклелек һәм зур төгәллек тәләп итә торган өлкә, ди тарих фәннәре кандидаты Рузил Саттаров. Археологка тарихны яхшы белү белән бер рәттән сызым, рәсем ясау, реставрация осталыгы да кирәк. Казу эшләре нинди этаплардан тора? Археологларга кемнәр ярдәмгә килә? Яңа чыгарылышта бу һәм башка сорауларга җавап эзләрбез. Минем исемем Рузил Саттаров, мин кандидат исторических наук. Альфред Хасанович Халиков исемендәге археология институтының ученый секретаре булам. Без сезнең белән әле безнең институтның археология музеенда церковь Николая Ратного была инде бу, безнең основной фонды хранилище. Менә без шунда сезнең белән археология турында сөйләшәбез инде. Казу эшләре вакытында археологлар белән бергә башка белгечләр дә хезмәт куя. Алар арасында лаборантлар да, җир казучылар да, студентлар да, ихтыярилар да була. Эш барышында аларга антропологлар, зооархеологлар да ярдәмгә килә. Зооархеологлар, мәсәлән, казу эшләрендә килеп чыккан хайваннарның сөякләре, кабырчыклары, йоннары, тәңкәләре һәм башка калдыкларын өйрәнүне үз өстенә ала. Һәм шулай ук әлеге көндә археологиягә инде естественно-научный методлар да кирип бара. Ул җирне тикшерүче һәм шулай ук раскопка кадәр шуны геоинформационный технологиялар белән җирне карап чыгучы специалистлар да бар. Археологлар соңнан аларның әйткән, язган әйберләрен тикшерүче, тикшерер өчен инде ул менә зур без кешенең торган yerен городище, селище дип атыйбыз инде археологический термин буенча. Городище ул укрепленный була инде, укрепленное поселение. Вот, селище әлеге авыл кебек инде менә аңлашылыр өчен инде. Аларның бөтен җирендә без бит инде әлеге көндә казып бетерә алмыйбыз. Шуңа күрә кайда кеше торган, учак булган yerен шундый геоинформационный, геодезический методлар белән күреп була инде. Борынгы каберлекләрне казуның да үз кагыйдәләре бар. Казу эшләре алып барганда каберлек казысак инде аның методик ягыннан үзенә бер төрле методикасы, кешенең менә торган ер, шул ук алдан әйткән городище, селищелар, аның үзенең методикасы бар инде. Менә каберлекне әйтеп киткәндә инде без шул каберне чистартканда кисточкалар белән бәләкәй генә ашыкмыйча һәрбер әйберен, тапкан әйберен үз урынында калдырырга тиешбез. Шуннан соң без аны фотога төшерәбез, рәсем ясыйбыз, һәрберсенең әйбере кайда булган, пряжкасы, анда ук ычы кайда булган, ул бөтен әйбер үз урынында калырга тиеш. Археологлардан шул ук сораулардан берсе инде, алтын табасызмы дип сорыйлар инде бездән. Археолог өчен ничек дип әйтим инде сезгә? Аның менә шу алтында да түгел, ниндидер күп әйбер булган теге каберлектә дә эше түгел инде, аның шул интерпретация ягы бигрәк нык кызык инде безнең өчен инде. Казу эшләре тәмамланып, сызымнар, фотоматериаллар ясалгач һәм хисап кагазлары тутырылгач, табылдыкларны музей фондларына тапшырырга әзерли башлыйлар. Кеше сөякләре дә эшсез ятмый, аларны антропологлар өйрәнә. Шуннан ук менә шул без казыган ер, шул киеш ачык булып, буш булып калмый инде, без аны күмергә тиешбез. Ул безнең документлар бар инде, положение проведения археологических работ дип атала. Москвадан төшерелгән инде ул безгә Мәскәүдән. Шуның буенча без бөтен җирне күмеп, отчетка азакы фотография ясап, шуны отчетка куеп ибәрергә тиешбез. Шул безгә биргән открытый лист белән, шул разрешение белән инде. Реставрация, күп төрле анализ, күргәзмәләр оештыру, табылдыклар бихисап этаплар аша узарга мөмкин. Әмма аларның иң әһәмиятле функциясе яңа белем алу. Ул белем дөньяга бөтенләй башка күзлектән карарга ярдәм итә ала. Казу эшләрендә катнашу өчен археолог булу мәҗбүри түгел. Илебездә һаваскар археологлар әзерләүче үзәкләр дә эшли. Теләгән кешеләр казу эшләрендә ихтыярый, ягъни волонтер сыйфатында да катнаша ала. Һәр кеше дә
бара ала. Аны өйрәтәләр, аны куып чыгармыйлар, аны кешеләр яланда бик кирәк. Без беләбез бит, без кешеләр төрлесе булаймы, алар белән кызык, шуңа күрә археология янда бергә ул кеше дә өйрәнә, син үзең дә археолог булаларак та, биологлар белән бик кызык. Шулай ук алар сезгә, сезнең археозологлар специалист булмаса, алар да сезгә ярдәм итәргә мөмкин, әйме? Шуңа күрә бу акча якларынан әйткәндә инде финанс яклардан төрлечә була инде. Ул әлеге көндә менә яшь специалистларны грантлар, шундый поддержка бар инде, әйме, ярдәм итәләр. Академический менә безнең кебек структураларда инде безнең үзебезнең план бар, әйме, научно-исследовательских работ. Шуңа күрә без дәүләт эше буенча бит инде безнең шул планда торган экспедицияләрне без ел саен үтәргә тырышабыз инде. Ул экспедициялар гына бит әле, экспедиция белән генә түгел. Экспедиция менә мин сезгә бер ягын әйттем, әйме, ул отчет дип әйттем, әйме. Отчетка карап публикациялар, докладлар конференцияда, научно-популярный чыгышлар, Шуңа күрә археология ул бер яктан кыен дип әйттем менә мин сезгә, безнең сөйләшүнең башында. Икенче яктан ул бик шундый кызыклы фән.